Hürmetli televizyon karavasalar, havmağın hürmetli konaklar efirde Altın Tirme Hamin Nağim Nurgalin topşırıды başlayım. Balgurtының balı var, balға tiklem nazı var di бүгін bizге келген konaklar. Бүгін studiyamыздың түрінде умартасы бар. Қазір yakından tanışıp кетейік. Hürmetli konaklar, kayıftar bisik келебеттігіз. Жақсы ма кайфтар? Жақсы. Біздің Алтын Tirme bizге келген konaklar bizге өздерінің қайда туып өскеннен де хау-хаулағандарын айтып кетелер. Аруларын да біз бик та шат болар едік. Айдагыз. Кімдерден башлап кетейік? Айдагыз, yola бойынша оңдан башлайық. Илгиз айдагыз сізден. Рахмет етегіз. Мен Ишимбай районы Смақай ауылы Бұдайғыр хауын есеп, хауахан хулап, именно юрматтаруынан. Исем фамилияғыз? Шангареев Илгиз Хосынұлы ауылы. Шангареев Илгиз Хосынұлы. Алқышлайық Илгизді. Рахмет етегіз өтелге. Мен Қазеденова Альфия Мавлет қызы болам. Біз Учалы районынан Рысай ауылына туғанмын. Шол Учалы районда ғымыр бойына Балқұрттың зоотехнигі болып эшләнем. Альфия Мавлет қызы, зор рахмет етелге. Рахмет етегіз. Мен Қазеденов Медарис Минханұлы. Тәтішлі районының Бәдіреш ауылында туғанмын. Бүгінгінде Учалы районында ешейм. 40 жылдан ашу Учалы районында ешеп атабыз. Учалы кияу бұлағыз? Учалы кияу. Рахмат, зор рахмат. Рахмет еткен қонақтар, тағы бір Илгизге көз. Мен Нағимуллин Илгиз Газитұлы. Нағимуллин бетәл көріп, Нағимуллин. Айы. Тәпәр шауылында Шишме районында туғанмын, әлі күнде Дмитриевкада ешеп аттам. Умартаны бәлекеден тұтабыз, әти тұтайы, қазір меңе күштенді. Рахмат Илгиз. Рахмет еткен. Мен Салимгараева Альфия Назғат қызы болам. Тәтішлі районы Шырғылда ауылында туып өстім. Хөнәрім бойынша оқытушымын. Тәуге қызмет тәжірибемне туған ауылымда алдым. Бүгінгі күнде тәтішлі мәғлумат үзәгенең хабаршысымын. Умарташылық сирләренә әле яңа төшенеп ятам. Шуңа күрә мында тәҗрибә тупларга, аралашырга, фәһем алырга дип килдем. Бик дөрес эшләгәннәр. Зур рахмат. Рахмет итеп Алмаз. Мен Салимгараев Алмаз Мәгданұлы, Тәтішлі районы Шұрғылды ауылында туып өскенмін. Гәрә елғасы буйларында ойнап, Иректі ырыуына қарайбыз. Һөнәрем бойынша оқытушы, нефетче һөнәрем дә бар. Бүгінгі күндә инде умарташылык белән шөгыльләнеп башлап ятабыз. Монда тәҗрибә туплар өчен, уртак фикерләр белән булышыр өчен килдек шушында. Афарин, рахмат. Хөрмәтле кунактар, уенга елгас уенды башлаяктыр. Шулай бит. Карау ушулай яңгырай. Карагай бал курттар өсөн соқып яһаган умарта анисик атала. Солық. Ике командалар бергә бастылар, бергә яуап берделәр. Солук тимләр һәм ике командалы алкыштар белән әлбиттә берәр тәңкә калабыз. Афарин. Улуг әлбиттә. Осканда бал курты нимәһе белән тавыш сыгара? Канатлары белән. Бунда умартасылар булгас әлбиттә бөтен араларга яуапты беләгә. Ике командалар тагылып бул юлла бергә бастылар. Берәр тәңкә алкышлаймы? Айыу, неңе қойырық қыз әкиетінің авторы кем екен ол? Жәлел Кейікбаев. Жәлел Кейікбаев бұл елыла ике командалар бірге батты. Қалы ет, сөйлесіп қойған көк. Мұна бірге гіне баттағыз да ғой. Алқышлайбы. Жәлел Кейікбаев. Әйдәгіт бал берусі үсемліктерді қанап кетейік әлі. Кімдерден башлайық? Юка, ең бірінші, Люцерна, Доник. Саған. Гречеха. Айы күпшәһе, Монар күпшәһе. Қандала үләні, Арыслан ауызы, Клевер, Синяк, Чемишка, Қарабуйда, Немен ағаштылар. қайында беретігізді ғой. Біреттен қайтып қалқышлайбы. Афариндар, ине құртты тұта тұрған сетлікті кім уйлап таба? Титов. Һәм суға көрауыны? Клетка Титова. Шитлігі. Мұнда хорым мұны еуап берегізді ғой. Әдір біреттен қағып тек отырамын, несек олай. Алқышлайбы. Рахмат. Ақлақта. Титов ситлігі те беретелер, шылай бет. Бал құрттары, башқа ғайлә құрттары неменен танып біле екен? Тағыла берген. Әр бір умартаның есі бар. Әр умартаның үдінәгілі қас еті бар. Инәнің есімден. Шылай ма? Әмірхан Олатай, әр вақыт түмер умарта әргәхіне барыр алдынан
Ике халатлы әдір тұра тұрғайны, еләні. Аха. Біріне нешлеп ала екен тип уйлаған вақыттар болай, нешеп ол алыштыра екен тип. Так. Ал ошы бір түмер умартаны қарағандан соң икенсехіне алыштыра ала елән еліп қоя, елге тәрсін. Икенсехіне яңыны кие, шуның мұнан бара тұрғайны. Біді аптыр, ошы ешке еткі гүл уля бері тұрғайным. Ол құрт бітінде таламаған өссен. Икенсі ес болдыйына, уже құрттар аншуң мұна айырмағы бар енді ол. Әр есі бар. Әр бірі құрттың өдінің есі бар. Афарин, рахмат. Бірер тәнка хезге, егіттер қыздар. Алқышлайбыз. Мегахилдар, милиттар, ефтсердар, нима ул? Екі командалар бірге бастылар. Айрым ешеуші құртлар, алар күш біле ешемейлер. Яңғыз ғына яшайлар. Яңғыз. Айырым. Бал емайдар шекілі. Олар Өздері еялар, өздеріндегіне. Олар біздің яқтала бүтін дүнияға таралған енді олар. Бүтін дүнияға. Олардың қатта 200-ден ашу түрі бар екі. Бана бит. Оларды тегі паразит құрттарды етіп бұмайым. Жоқ, алар умыртаға кірмейлер. Кірмейлер. Құртқа ұшаған Япырақты көплер кемерлер. бетінде. Аха. Япырақты. Афарин, бірер тәнка хезеке. Алқышлайбыз. Бұрын рәссәмдер оны бояуға үстеген, скульпторлар хындар ішлеген. Воск. Балауыз. Урысса неме олайында ол? Воск. Воск бола. Бірер тәнка воск келге болды бола. Балауыз, дұрыс. Бал құртының назы бар деген китаптың авторы Вильдәл Умартасы кем енді ол? Шафиков. Исімі? Ивне Шафиков. Алқышлайбыз, бірер тәнка хізге болды болы. Абына қырағай бал құрттары мінен шығырленген Умартасы. Балысы неме деп атала? Кем деп атала? Солықсы. Ойын бір қызық болмақ сәл. Хорым ғылыға беріп те отырағы. Солықсы? Бірер тәнкі? Әуеден алқыштар? Дұрыс. Кәрәздегі көденәктің несе қыры бар? Бірге бастылар. 6 енді, оны енді солай бет енді. Бірер тәнкі. Алқыштайбыз. Әбіна бал құртының қадауы қайда орынлашқан? Ол Қорхағында. Қорхағында бірер тәнкі әдікі. От қатар болды бұлай. Әбіна бұны біле әгідмекке бұл құрауды. Иқтибар мінен тыңлайбыз. Цейлон халқының яратып ашаған ризығы. Бал құртлар. Олар бал құрттың ғана түгіл, ол балында яраталар. Балында. Балауыдың да ебет. Балауыдың да яраталашы бірге ашайдар. Мына бет. Құшы башайдар бұлар. Құшы башайдар, Бірер тәнкі әдікі. Афарин. Әбіна бал құртының несі аяғы бар? 6. Бірер тәнкі енді, 6 аяғы не бар? Қарал итман, бірін ғынала гидіп бұмас мекені. Әбіна халық ара бал құртын яқлау күні қасан білділәне екен? 14 сентябр. 14 сентябр. Афарин. Халық ара бал құрты күні ол май. 20 май. Афарин. Қарады әлі. Оны тәнкені ханахақта, ханамақта бірінші құраудан азаққы құрауға теклім тип-тегеді келдеген. Асылапта бал құрттары тұрғанда, ұмарта тұрғанда бек көп біле әгедік. Афарин, едек тағы бірді алқысап кетейік. Қайдар әйдегід, yola bulğun, тәнкелерді ғана яқшылайды әйін дейбет. Оң яқтан башылап кетейік. Бірәу, үкәу, үсәу, 14, 15 тәнке. Оттай, Бірәу, 2 гіне тәнке. 15 тәнке. Әйдегід қадыр. Ұшылайды бұна бірінші тұр үттілі кетті. Әдірек, неткейін толқынлан қайнығыз. Нормально. Нормально бұғаса, нормально болды бұл. Биыл оңыш дейсі келгі, сәден башлап кетейік, несі керек биыл ел келді? Аллаға шүкір, ел әләні тегіт болмағала, 29 апрель қар ятты бейт. Әбіл ұл уақыттарда уже умартаны сығарабыд. Сығарау дауылла болды, елелі болды, ямғырлы болды. Әмі ләкин, біздің башқұрт тұқымы құрттары мотор еттеріп бал ейділар енді. Шуна мұнан хүйініз. Әлі хаман бетінде елгару бара әлі төмір умарталарды әлі қарамаған бәд, сұлықтарды әлі қарамаған бәд. Шуна хамақ іштермені ішлеп ятабында. 15-сі какара сентябрға текіліп бәд, қарай башлай бәд, сұлық умарталарын алла берді. Қышқылыққа несек қасанға? Қышқылыққа әдірлік әлі алып бара бәд. Біздің Ишімбай районында бетінде юка урмандары бек көп, юка урмандары, саған урмандары. Бүгінгі күнде ол саған ядғаны көп берді.
Олай булганы юк ине әле ул. Умартасылыкка ул этәргес кенә булды, корттар өчен. Быелгы һөдемтәләр яхшы булды. Оңыш әйбәт. Оңыш әйбәт булды. Менә корттың теге клейтибәтә прополисында, шуның хитәһендә һәр беренең нәмәһен җыеп барабыз без һәр вакыт. Әдерлек алып барырга тиеш бит. Әле менә бүгенге көндә теге умарталарның битендә теге хитәһе yetkilек булырга тиеш. Кышка әзерләгән. Кем дигәндә 16 килограмм булырга тиеш. Бuna саган балы торганда бик кирәк ишетелә. Ул кыйммәтле балга ханаламы? Нисегәрәк, ниндәйрәк бал ул? Бүгенге көндә әле үзебез конкурста катнашабыз семья менән конкурста инде шул саган балын быел беренче тапкыр Мәскәүгә конкурска ибәрәбез инде. Анда мин уйлыйм инде быелгы саган балы ул беренче урын алыр дип ышанабыз инде Рәсәй масштабында. Шулаймы? Шулай. Бuna хәзбетендәге 17нче ел үткән умартасылар бәйгендә беренче урын алгайныгы, шулайбы? Ел предпринимательство конкурска катнашырга туры килде, анда ла урын алдык инде. Бuna Апимондиягә Апимондиягә бүгенге көндә әзерлек бара. Бүгенге көндә безнең 21нче елга теге күрһәтергәрәк үдебезнең күргәзмә формасында матур умарталыктар булырга тиеш безнең инде. Әле бүгенге көндә 200 генә отводок яһанак. 300-дән артык булай умарта әзер. Түмәр умартаны инде 150-гә җиткәрмәкче шуның менән булабыз инде. Бүген инде ошо ноябрь аеннан сулыктарды юна башлайды. Шуңа әзерлек алып барабыз инде. Күрһәтергә. Ул бит ситил кешеләре килгәс, улар бит безнең теге ППУ умарталарын ППУ дип әйтәбез бит. Уларды кара килмәйдәр. Улар киләләр безнең түмәр умартаны карарга. Улар киләләр безнең карарга сулык умарталарын. Нисегәрәк без улар менән нисегәрәк эш итәбез. Башкорт тукымлы корттарда нишләп алай бер урында 300-400 баш тотып була икән дә исбатлар китәбез. Күрһәтергә нисегәрәк эшләйбез. Ул кулга без бит биялә киеп, теге перчаткалар киеп эшләмәбез. Булай эшләйбез бит инде. Борын-борындан шулай эшләгәннәр безнең атай-бабайлар. Шуларды күрһәтеп, Алла берсә шу ишин баягына маршрут үтәсәк инде, Алла берсә. Алла берсә. Нур рахмат илгә. Бuna учалы яктарында эшләр исегәрәк тора. Монда ял булганы юк корттарга. Во-первых, развитие было плохое, потому что һавык булды. Азак той эссе булды, то ямгыр, то ел. Безнең менә шул башкорт тукымын развивать итәргә кирәк. Именно среднерусская, башкирская порода пчел. Кайдан гына китермәйләр ул корттарды, ул пакеттарды китерәләр, кавказские, карпаткалар. Менә шул безнең үзебезнең корттарыбызды юкка сыгаралар. Закон сыгарып, менә шул корттарды кертмәскә кирәк ине. Закон сыгарлар түгелме әле? Сыгарсалар да, менә ветврачларның бер хәлдәре лә юк. Закон сыкты, үтәлеш юк инде. Үтәлеш юк. Димәк, әле һаман кертәләр, индерәләр инде. Гомер буена зоотехник по пчеловодству булып эшләнем. Шуның өчен не только учалла без балкырты тотабыз. Безнең Бөрьәндә бар, Бәләбәйдә бар, Янаулда бар. Шуның өчен төрле яктан, төрле ердән балды әйбәт кенә алдык. Менә әйтте бит инде, клен әйбәт кенә бирде быел. Ул андай кленды биргән вакыты юк иде. Элек бит инде ул клен для развития гына була торган. Ә хәзер быел без аны качать әйтеп алдык. Быел саган елы булган икән. Аяннык тәмде балы, аяннык ярмаркаларда, конкурсларда участвовать итәбез. Призовой месттар алабыз инде. Беренче, икенче һәр елда. 11нче елда золотой медаль алдык инде. Һәйдән алдыгы да яташ. Мәскәүгә бардык, выставка ВДНХ-ла безгә иң сифатлы, иң һәйбәт бал өчен менә шул медальды тапшырдылар. Шуның бездә бит инде Бөрьәндә конкурс елда үтеп тора. Тоже алып бардык инде. Умартаныла, корттарды булдылар, балдыла. Без анда самый вкусный мед дигән номинацияла второе место алдык Бөрьәндә. Тәтешлән килгән учалы егете, учалы умартасы. Ага, әйдәгез, рәхмәт итегез. Бал корттары белән заниматься итәргә кирәк. Менә мин үзем хәзер 19 ел на инвалидности. Көндә бал корттары белән заниматься итеп, фактически минем авырган кешеләр 5-6 ел выдерживать итәләр. 5-6 ел içində уже юкка чыгалар булган әйткәндә. Ә мин 19 ел воевать итәм. Şükür. Бал кортларын именно обработкадан үләт. Кырылдылар дигән. Обработкадан үлгән бал кортлар алар уйга кайтып итәлмәйләр. Шулаймы? Алар на лету
погибают. Кылайын айтканда. Ишчиде артык умарта утыра екен, умарталыкта ул дүрт урында утыра бит, дүрт урында. Олар һәр бер курт ундагы бүтүн емеш илектерди херкелендире. Аны беренче. Икенче ул емеш илектер ул үсеп чыга бит. Шуңа ул емеш илектер кирәк коштарга, ул емеш илектер кирәк, ул йырткыч хайвандар өчен кирәк. Башкорт тукымы-курттан кәмәве безнең үзебездән генә. Biz аны үзебез үрсетергә тиешбез. Һәр вакыт без инде үзебезнең умарталыкта, умарталарга куеп чыгабыз үзебезнең балавызды, әре корттар балавызы бар минем. Мин үземнең балавыз сыхы бар. 20 тоннага якын гына аны эшкәртәбез елына. Былтыр 20 тонн булса, быел 26 тоннага барып иткән инде. Шулай. Шуның өчен аны карайбыз, тикшерәбез бит инде. Теге Саратовтан килеп специалистлар килеп тикшереп торалар. Әйтәләр, бер йөндә генә булдырырга кирәк курсаулык дип. Безнең Гафур идәле булырга тиеш. Мәләүз дәле булырга тиеш. Ишембайда булырга тиеш. Ушалла булырга тиеш. Бүтән һәр районда безнең булһа, анда ситтән безнең корттарда китермәттәр ине. Афарин, һәзәк алкышлап китәйек кызларда. Зур проблемалар. Бүгін безгә бүләк итеп Башкортстанның атказанган артисты Миңзифа Искужина һәзгә башкорт балы дигән йырды башкарасак әйдәгез. Байрам угас байрам угын алкыштар белән каршылайык. Рәхмәт Миңзифа. Ай, афарин, рәхмәт Миңзифа. Зур рәхмәт. Итәнлек алды. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, беренче турышның белән азагына ла йетте, алда икенче тур. Безнең белән калыгыз. Тагы күңеллерәк буласак. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле кунаклар, икенче тур кем башлырак дип атала. Әлегә тәңкәләр буенча тигез килә, шулай булгас, уңдан башлап китәйек тә, һәзең менән тамамлап куярга шулай бит. Тигез булыр өчен. Әйдәгез, рәхмәт итеп, кайһы өлкәнне алабыз. Фән алайык. Башкорт этнография фәнен башлаучы галим Ирек Акманов, Рим Янгужин, Диас Янтурин, Марат Кол Шәрипов. Хора аңлашылдымы? Рим Янгужин. Һәм һезнең җавап? Рим Янгужин. Профессор, тарих фәннәре докторы, Рәсәйдән һәм Башкортстанның атказанган фән эшмәкәре академик Рим Янгужин һәм өстән кәйдек алкышлайбыз, афарин. Рим агай минем укытучым. Шулаймы? Табигать динеге. Табигать. Өстән кәлер бит инде. Билдәле булуынса, Зәки Вәлидидің солук агастары булган. Улар ниндәй елга буенда урынлашкан? Авыргын һора бул, Алмаш елгаһы, Иске Ызма елгаһы, Агыйдел елгаһы, Өрек елгаһы. Өрек. Кайда әйтмәйгез? Өрек елгасы. Һәм һеҙҙең яуап нимә булды инде ул? Өрек елгасы. Дөрес, Өрек елгаһы. Зәки Вәлиди үзенең солуктары турында хатирәләр китабында телгә алып китә. Алкышлайбыз. Өстән Халык ижады. Халык ижады өстән кәбит инде бит. Биләм карау иң зауыклы ханалган эштәрдән бере. Нимә аңлата ул?
Иштелгәне бармы ул? Иштелгәне бар. Биләм карау. Сабынлык тикшерү, хугымга әзерләнү, яңы солуктарды карау, яңы балдан авыз иттеу. Яңы солуктарды карау. Риза булабызмы команда? Әлбәттә. Һәм һезнең җавап булды яңы солуктарды карау. Без алкышлайбыз да дөрес булды. Өстән кәһетлеке афарин. Хайлайбыз. Һаулык хаклау бар. Давай, саулык саклау. Һаулык хаклау өстән кәле карау ушундай атала. Бал кортының агуы менән давалануы нисек атала? Апитерапия, гирудотерапия, фитотерапия, ароматерапия. Апитерапия өстән кәһетлеке алкышлайбыз. Хайлайбыз. Кеше һәм ямгыять булды. Әлбиттә өстән кәле карау. Халык телендә кирәм һирпү дигән һүз бәйләнеш нимә аңлата икән? Бал корттарын кыву, сит солыкка менү, тиренән кирәм үрү, аюга капкан халу. Кирәм һирпеп киләм әле мин. Сит солыкка менү. Әлбәттә дөрес. Һәм дә дөрес җавап, сит солыкка менү. Сит солыкка менү осрактары булгалаган был зур гынах эштәрдән ханалган икән, шулай. Әле бармы мондай? Кирәм һирпүдә. Бүгенгә юк, юк. Но һәр солыкта ул үзенең тамгаһы бар. Кеше битендә теге бүгенгә солыксылар бик аз. Бик аз, солыксылар бер йөндә һәм Ишембай районында. Безнең Ишембай районында бик нөкесле яхшы солыксылар бар инде. Менә әле Көдән авылында тора Бикмөхәммәтов Дәригат Гыймалетдин улы, Вахитов Ришат Ифкәһәйт, Яңа Һәйт авылында, Ифкәһәйттә инде Мурзабаев Хәсән. Улар әле бүгенгә солыксылык менән күңелдәрен биреп шөгыльләнәләр. Кирәм һирпүрмәләр инде алар. Юк, алар юк. Һәр беренең үзенең солыктары бар. Зур рәхмәт. Хайлайбыз. Инде өлкән алабыз. Мәзәният. Мәдәният өстен кашулай да инде. Филармонияла озак елдар сыгыш яһаусы, Кәтүк белән Баганай дуэтын кем уйлап таба икән? Бу дуэт хакында ишеткәнегез, күргәнегез бардыр? Шамил Рәхмәтуллин, Рәис Габдрахманов, Газим Аллаяров, Нәҗибәк Хафизов. Карау аңлашыламы? Аңлашылды. Нәҗибәк Хафизов. Һәм һезнең вариант булды инде ул. Нәҗибәк Хафизов. Дөрес не куркып кына әйтә. Нәҗибәк Хафизов. Өстән кәһетлеке, ана хәзер минем иң яраткан шөгыль тәнкә анау. Монда беләмме күпме монда. Ханап көтәбез, һәйдәгез. Берәү, икәү, өчәү, дүртәү, 23, 24, 25, 26, 27. Берәү, икәү, өчәү, 27. Афарин. Әйдәгез, һезнең монда хөкүләшеп китәйек дип, бүген быелгы ел турында умарта хакында. Безнең районда 2 елдан артык уже умартачылар оешмасы барлыкка килде. Аны безнең глава администрации районы Флюр Разметов кушу буенча Ниттеләдә Сөлейман Сагыз Багапов аны оештырды. Чишмәдә, Чишмә районында. Айның иң озак субботасында җыелабыз барыбыз да. Анда килә умартачылар, шуннан соң профессорлар да килде, врачлар менә по ветеринарной службе. И менә минем уйлавымча ул бик файдалы оешма. Шуңа безне өйрәтәләрендә бер-беребез белән аралашабыз, танышабыз. Менә күп ширләрне тоже обсуждать итәбез, анда нәрсә белән лечить итәбез. Опасный шир баратос. Әгәр дә язда, көздә бер үкнене куллансак, өйрәнә. Шуңа төрле дарулар кулланырга кирәк. Аның өчен действующий веществосын карарга кирәк бит инде анда. Күп тау була бит инде безнең республикада. Менә мин да, например, арттырырым умарта башын. Сатырга тоже проблема бит инде. Быелгы елга килгәндә урожай әйбәт булды. Безнең күп умартачылар йөрибез менә юкә гына. Бездә бит районда теге равнинный и юкә чәчкә бик кыска гына вакытта чәчкә атай. Быел юкә бирмәде. Шуңа конкретно Ишембай районына барам. Тоже одаш ягына бит инде. Анда юкәлеккә барабыз. Именно менә юкә балы дип барабыз инде. Кайберләре Архангельск ягына йөриләр, кайберләре Павлов ягына, Нуриман ягына. Моны һездә күбрәк нимә балы? Менә Чишмә ягында. Ну, бездә тугайлык чәчкә балы да инде. Шуннан көнбагыш күп утырталар. Семешкә. Карабодай балы.
Үзебез менә пәттекке шул нире җыелышып заказать иттек прицеплар. Шулар белән барабыз чит җиргә битендә. Җирләрне алдан оформлять итеп куябыз. Рөхсәт алып, мәктәптә дә укытабыз мәгънәле пчеловодство дәресләре. Үзем тоже укытам хәлен. Профессиональный булып китмиләр, конечно, но үзләренә кызыксынып тоталарына күп кеше уже тота. Килеме бар бит инде. Килем бар, здоровье, опять-таки шулык. Маточный молочко да кова баласын, шушулук, прополисын да ковасын керек вакытта. Сені сағып тала. Һәрберсе ул тазалык өчен файдалы бит инде. Әйдәгез тәтешләрне тыңлап китәгез. Тәтешләр һездә уна шишмәләрдә кебек. Унда оешма булдырманыгыз әле. Барлыкка килмәдем әле. Беренче бит инде біз иң беренче үзебезнең район турында әзергә әйтеп китәргә кирәк. Тыңлайбыз. Безнең Тәтешле районы республикабызның төньяк шидендә урнашкан бит инде. Бездә климатические условия южный як белән чагыштырганда күпкә генә аерыла барыбер. Барыбер соңрак яз килә бездә, соңрак юка шишкә ата һәм башка һәм эшләү тәртибе дә безнең чак кына Башкортстанның көньягы белән икенчерәк була. Башкортстан Республикасы картасын карасаң, менә Тәтешле, Аскын яклары бездә тоже юка урманнары, юка шыршы урманнары бара бит инде бездә. Бүген көндә мин корт караучы умартачы буларак үземне үзем үстерәм. Менә безнең районда без оешмалар булмаса да барыбер пчеловодлар оешып, үзебезчә таныш-белешләр белән сөйләшәбез, фикер алышабыз. Съезд үтте бит инде, съезд пчеловодов Республики Башкортстан бит инде. Менә шушында катнаштык бит инде. Шунда киңәшләшеп, выставкалар карап, бер-беребез аңлашып кайттык бит инде. Бүген көндә килгәндә менә без шулай безнең корт бакчабыз инде стационар пасека дип әйтергә кирәк инде, урман якын булгач, без теге прицеплар белән кайдадыр кочевать итеп йөрмибез. Бүген көндә 100дән артык умартабыз бар. Дальнейшемдә алдагы көннәрдә как профессиональ килемдә үсергә дип өметләнәбез инде. Кортларны качественно итеп, матур итеп, яхшы итеп, ширләргә бирешми торган көчле кушлар тотып, бал әз вакытта да күп бал җыя торган кортлар карарга, двухкорпусный кортлар, 12 рамкалы корпус белән кортлар карарга дип менә хыйланабыз инде сүрәттә күрүгезчә. Менә шушындый кортлар гына бүген көндә яхшы бал җыяла. Основной бал булса бездә юкадан була. Чәчкә балы була инде. Саган юк хәзер мин аңлавымча. Саган балы тоже бар. Менә ничә 4-нче, 5-нче буын уже без кортчыларбыз. Аларда менә карт зурәтәләре безнеке урманда тумар умарталары булган, агачка әйләнгән тумарлары булган, һәрберсенең тамгасы булган бит инде элек. Менә шушы тумар умарталардан башлап ул безнең зурәтәйләрне без аны саклыйбыз. Аларның төсү итеп саклыйбыз бүген көндә. Хотя алар белән бүген корт карамасак та, башка елларга караганда саган балы нык әйбәт булды. Быелгы үзенчәлекле корт карауның нәрсәсе? Быел без кортларны чыгарабыз бит апрель башында. 4ләре, 5ләре, 10лары тирәсе әйме погода ничек була. Погода әйбәт килде. Кортлар чыккач первый облет эшләделәр. Облет эшләделәр 3-4 көн буе. Шуннан без кортларны карадык, тикшердек. Менә балын карайсың бит, бала саламы, кысасың, җылытасың бит инде. Чистартасың бит инде, дымлы булганнарын алыштырасың. Погода бозылды. Кортлар бал җыеп калды. Адуванчиктан әйбәт кенә килде. Шуннан соң дальше китте инде бөтен җирдәге кленовый бал, чаган балы. Суыртып алып бетермәдек, чөнки ни өчен без кортларны бит инде профессиональ пчеловод нәрсә эшләргә тиеш. Кортларын главный взятка дибез инде бал, основной бал вакытына әзерләп алып барга тиеш. Шуңа ул менә бу кленовый бал кортларга үшергә нык файдалы булды бу. Минем зурәтәйләр кортчы, карт зурәтәйләрем кортчы, бу әтием дә кортчы. Кортчы булганга күрә ул бүген көндә әле безнең белән эшләй. Аңа 70тән артык яшь, әнием белән икесе. Әтием белән без икәүләп эшләйбез. Ул семья гаиләмнең үзенең балаларын ярдәмче дисәм, ул минем остазым дип әйтер мин аны. Без әле яшьләр, без әле өйрәнеп кенә киләбез дип әйтергә була. Менә шуңа тәҗрибә туплап, дуслар, коллегалар белән танышып, менә шулай өметләнеп килдек инде. Кортчылар нәселенә килен булып төшүем белән бик горурланам, шатланам. Әмма башта бик шундый куркыныч булды. Килен булып бүген төшсәм, иртәгә соң корт аерды. Мин уярага чыга түгел, тәрзәдән карага куркып тордым баштарак. Соңрадан әкренләп өйрәндем. Бүгенге көндә мин аның серләрен үземә ачам. Тәү чиратта кортларны яратырга кирәк, чиста булырга кирәк, сабыр булырга кирәк, түземле булырга кирәк. Шул чакта гына нәтиҗәсен тоярга буладыр. Сату ягына килгәндә инде безнең үзебезнең даими клиентларыбыз бар. Алар елда шул май айларында шалтыратып, белешеп куялар. Быел буламы? Быел буламы? Ничегрәк безне онытмагыз, хәбәр итегез дип. Иң күп балыбыз әнә йорттан үзебезнең пасекадан китә. Калган бал белән
тұрып қалса инде. Біз аның белән ярминкәләргә чыгабыз. Янаул, Нефтекама шәһәрләренең базарына барабыз. Әнә шунда сатабыз балны. Булар минем үз кулларым белән эшләгән кремнар, балдан һәм кортчылык продукциясыннан. Моның составында балавыз, перга, прополис, бал, эфир майлары бар. Соңгы елларда кеше сәламәт яшәү рәвеше алып барырга, шул рәвешле спорт белән шөгыльләнергә, химик кушылмалар булмаган сыйфатлы азык ашарга куллана башлады. Косметика белән дә шулай ук. Интернет киңлекләрендә казындым, бик күп рецептлар белән таныштым, видеороликлар карадым. Өйдәге тупланып килгән газет журналларны, китапларны актардым, аннан файдалы мәгълүмат алдым. Һәм беренче кремымны ясап карадым. Алып барып коллегаларыма күрсәттем, алар да яратты. Әлфия, безгә дә эшләп бир әле дип сорадылар. Менә шулай итеп мин кеше сорагач инде аның түрендә арттырырга кирәк булды. Әйтик, менә монсы майлы тирегә килешсә, монсы киресенчә коры тирегә файдалы. Кыш көннәрендә бит инде безнең иреннәр ярыла, салкында. Шуннан бальзам для губ эшләдем. Иремә дип. Менә иреме караганда дигән бу. Крем после бритья. Эшләндем. Бүгенге көндә бер 7-8 төр кремым бар. Афарин. Хөрмәтле кунаклар, тәтешлеләр, шишмәләр. Һездән инде күстәнәс көтергә. Бездән сезгә күчтәнәш. Үзебезнең кызыбыз Алина сезгә җыр башкарып үтәр. Sen bulhın, tatlı bulhın, otaylar hem eseyler, baxtlı bulup üzgünler, yerde büyüde bebeyler, tatlı gayleyle bizim, dayanısı diregi, çıkarırlık menen tiphin, her sabıydın yüreği. Әсәй, атай, иң тәүге күзләр, о, әсәй, атай, ягымлы күзләр, бөтә безнең имәнлеген. Ходай хаклаһын, бұл дөньяла бер бәпәйдә, етем калмаһын. Yetim kalmahın. Ay afarin Alina, ay afarin. Hiç ketkes matır buldu. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Қонақтар, құрметті ойыншылар, шайтып біздің ойын азағына етті тең хед алышта, көрдегіз қатнаштығыз алыш шәп болды, қызу болды, тең хед болды, һәм дә дуслық еңіп сықты. Солай бит. Омартасылар, дуслық еңді. Қазір енді бүләктәр біздің бірінші күнден біздің мәнжәне шатылаған Серафимовский қыз мамығы фабриканан көпіріп тұрған мендердәрі алқышлап кетегенеген. Һәм әлбәттә Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексында менә шундай энциклопедиялар. Алкышлайбыз. Һәм дә Зәйнәп Биишева исемендә китап нәшриятында менә шундай матур йөкмәткеле китаптар. Һәм тагыла безнең бер дусыбыз унда булһа, Киске Өфе газетеннән бүләктәр. Хөрмәтле кунаклар, бүген һезне котларга дип үзе буна Башкортстан умартасылык һәм апитерапия гыйльми тикшерү үзәгенең генераль директоры, биология фәннәре докторы профессор Әмир Ишемгулов үзе килгән. Әйдәгез, алкышлайык. Рәхмәт итегез. Зур рәхмәт сезгә. Менә бүләктәр менән әйткәндәй,
Бүгін әйтергә керек, біздің алтын терме шундай түңірек алтын терме түәл деп әйтергә була. Алтын термебез бар. Алтын термәсендә бүген башкорт балы көне, умыртасылык көндәре шундай тәмле бал исәре акып тора бүгенгә. Чөнки безнең Башкортстаныбыз ул баллы ил булып тора. Шуның баллы ил аркасында 2021 елда Уфа каласында, Россия yerində Апимонда 2021 үзенең сараларын үткәрә бүгенгә. Шуга Башкортстанның әлбәттә мөмкинлекләре бик зур. Россия күләмендә 70 000 тонна бал итештерелә. Безнең табигатьтә безнең шартлары бүген шундай зур олы мөмкинлекләр бирә. 535 000 тонна бүген Башкортстан yerində итештереп була. Ошо бүген байрамыбызга килгән, кисәбезгә килгән, викторинага килгән безнең умыртасаларыбызны ошо китабы белән бүләкләп үтергә. Рәхмәт итегез. Рәхмәт итегез. Бу командаға икәү була. Гаилә һәм гаилә чөнки унда һәм теге командаға икәү була. Рәхмәт. Гаилә һәм дә Рәхмәт. Рәхмәт итегез. Илегезгә аерым була инде. Рәхмәт итегез. Рахмат. Әйдә, алкышлап китәйек. Әмир Исемғолов булды. Зур рәхмәт. Хәзер әйдәгез теләктәр, yola буенча уң яктан башлайык. Илгиз үзегә, каршы командаға. Үземнең менә каршымда утыралар бит минем коллегалар, укытучылар. Уларга мин шуны гына теләдем, бу кырсылыкты ташлап куймагыз, башкорт тукымлы курттарда атырагыз. Алла бирсә киләчәктә ошо китапты безнең Фирдәүс апай Баширов язды. Ул Казанда референт булды, президент Татарстан Республиканың. Ул язды инде, ул безнең Исмакай авылында туып үскән. Ошо безнең нәсел тураһында, безнең Исмакайдар тураһында, ошо бүтән үй тураһында үдегез укып сыгарыгыз. Шуны һезгә бүләк итәм инде бүген менә. Күбрәк бал алырга, исәнлек, саулык, гаилә бәхете һәрберегезгә лә иман сау булыгыз. Зур рәхмәт. Умырта кортларын үстерергә кирәк. Бал кортлары булган вакытта кеше сау булачак, бал кортлары булганда кеше авырмаячак. Рәхмәт агай. Әлбәттә, корттар тоткас саулык була инде, шулай бит. Рәхмәт итегез. Тамашачыларга әйтәсем килә, без бал җыйдык. Шикәр ашаган шулышы бал, аның файдасы да күп. Тәмле дә, татлы да. Һәммәгезгә дә тазалык. Рәхмәт. Рәхмәт итегез. Әлфия, рәхмәт итегез. Зур рәхмәт безне тапшыруга чакырганыгыз өчен. Без берчә канатланып, берчә дулкынланып килдек. Каушатты әлбәттә, әмма монда үзебезне чын зур кунаклар итеп хис итеп утырабыз менә. Киләчәктә дә бергә киңәшләшеп эшлик, тәҗрибәләр туплашык, шулай булганына шөкер итеп, киләчәгенә өмет итеп яшик. Амин. Амин шулай булсын. Алмас, рәхмәт итегез. Коллегалар, сезгә инде алдагы көннәрегездә иң беренчедә инде саулык, сәламәтлек телим. Саулык, сәламәтлек сезнең гаиләләрегезгә, балаларыгыз, оныкларыгыз, туганнарыгызга, шул туганнарыгыз белән бергәләшеп, кортлар кебек гүжләшеп, тырышып, иртәдән кичкә хәтле сау сәламәт булып, киләчәк көннәрдә дә мул уңышлар алып, кешеләрне сөендереп, республикабызны сөендереп, данлап яшәргә язсын. Амин. Афарин, матур удар. Безнең гаиләдән сезгә барчагызга да бүлеккә кремнар. Рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле кунаклар, сезгә зур рәхмәт килгәнегез өчен, сезгә уңыштар. Һәм әлбәттә, һаулык. Хөрмәтле телевизор караучылар, исәнлек, һаулык теләп, әйдәгез. Башкортстанның халык артисты Артур Тукталовтың без яхшырак булдырабыз дигән йыры белән тамамлайык. Исәнлек, һаулык сезгә. Рәхмәт, Артур. Атмарлы тормышта гөрләп яшәйбез, икелтәле юлдар үтеп эшләйбез. Яшәйек бирешмәй тормыш юлында, анаудар үткәндә гомер барышында. Эй горур халкым, истә башыйма, без яхшырак булдырабыз, алга бирешмә. Эй горур халкым, истә башыйма, без яхшырак булдырабыз, алга бирешмә.